Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Шолы ветеринарлары кыргый хайваннарның котыруына каршы вакцинация үткәрә. Ул ничек уза? Кулдан кулга тапшырдылар. Татарстан алгы сызыктагы сугышчыларга ярдәм итүен дәвам итә. Татарстанда котыру авыруы ачыкланган 16 торак пункт теркәлгән. Бу республикада йорт хайваннарына һәм кешеләргә юктыру куркынычы зур булу турында сөйли. Шуңа күрә яз һәм көз айларында Шолы ветеринарлары котыру авыруына каршы вакцина белән брикетлар сала башлыйлар. Алар кыргый ит ашаучы хайваннар, шул исәптән сукбай этләр өчен дә каралган. Бүген Дәүләт ветеринария берләшмәсе ветеринарлары Прибрежный паркында эшләделәр. Белгечләргә безнең төшерү төркеме дә кушылды. Бер тартмада котыру авыруына каршы вакцина белән 100 брикет, барлыгы Шолы 4000 дәнәдән торган партия алды. Бүген эш Прибрежный паркында башланды. Бу Шолыларның һәм шәһәр кунакларының яратканы ял итү һәм йөрү урыны. Димәк, ул куркынычсыз булырга тиеш ди ветеринарлар. Тем-томнарны агачлар астында калдыралар, алар кыргый ит ашаучы хайваннар ярата торган ингредиентлардан тора. Брикетлар эчендә вакцина белән капсула. Без бу эшне инде менә кичә башладык, 1 октябрьдә. И 10 көннән соң бу брикетларны без карап тикшереп чыгабыз инде. Кыргый хайваннар ашаганмы, юкмы? Ашалмаганнарын без җыеп алабыз да яндырабыз инде. Котыру авыруы 100% үлемгә китерә торган аз санлы авыруларның берсе. Шуңа күрә ветеринарлар йорт хайваннарына да вакцина ясатырга киңәш итә. Шулай итеп, үзеңне дә яраткан хайваннарны да сакларга мөмкин. Каждый год обязательно. Положено. О собаке больше заботимся, чем о себе. Хайваннарны котырудан елга бер тапкыр вакцинацияләргә кирәк. Прививка нәкъ шул кадәр тәэсир итә. Шуннан соң иммунитетны яңадан ныгыту зарур. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллыда машина төзелеше урамында трамвай юлларын ремонтлау төгәлләнеп килә. Исегезгә төшерәм, чыгарылышларның берсендә без төзекләндерү эшләре турында сөйләгән идек. Яңартылган участокның озынлыгы 2 километр чамасы тәшкил итәчәк. Ремонт тәмамланганнан соң трамвайлар тизлеген сәгатенә 60 километрга кадәр арттырыр дип планлаштырыла. Хәзер ул юл катламы начар булу аркасында сәгатенә 40 километрдан артмый. Тулырак киләсе минутларда. Ремонт эшләре машина төзелеше урамында Беляев проспектыннан Хәсән Туфан проспектына кадәр бара. Объектта вакташ баласына алыштырачаклар. Шулай ук шпалларны яңартачаклар. Төзүчеләр сүзләренчә, алар ширек гасыр хезмәт итәчәк. Сейчас ведем работы по сборке рельс-шпальной решетки. Раньше шпалы были уже в плохом состоянии, подгнили все. Поэтому заменяем на новые. Трамвай юлларына ремонт ясаганда җәмәгать транспортының хәрәкәт схемасы вакытлыча үзгәрде. Айрым алганда 2-нче, 4-нче, 5-нче, 8-нче маршрут шәһәрнең иске өлешенә таба. Заводлар ягына барлык трамвай маршрутлары үзгәрешсез йөриячәк. Трамвайный маршрут номер 5 при движении с ПРЗ на Кузнечный завод также выезжает по проспекту Вахитова, поворачивает на Сюмбике. Далее по проспекту Беляева двигается на проспект Московский. 8-нче санлы трамвайлар ГЭС ягына Сюмбике проспектыннан йөри, ягъни Вахитов проспекты буенча хәрәкәт вакытлыча туктатыла. Аннары Беляев проспектына 1-нче юлга чыгалар, алга таба гадәти схема. Трамвай юллары машина төзелеше урамында гына яңартылмый. 2 раза в год на предприятии создается комиссия для пешего обхода и определения состояния трамвайных путей. На 2025 год запланированы 5 участков, которые на сегодняшний день находятся в ненормативном состоянии. Будет заменено на 5 участках 10 тысяч шпал. Башка объектларда ремонт эшләре машина төзелеше урамындагы трамвай юлларын яңарту тәмамлангач башланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кулдан кулга тапшырдылар. Татарстан алгы сызыктагы сугышчыларга ярдәм итүен дәвам итә. Күптән түгел республика делегациясе сугышчылар белән очрашты. Алар арасында хатын-кызлар да бар иде. Тулырак Лилия Гатина материалында. Бу Яршалы мэрының СВО зонасына беренче сәфәре түгел, автошәһәр һәр вакыт хәрбиләргә шифлык ярдәме җибәрә. Аны җыюда барысы да катнаша: активистлар, волонтерлар, эшмәкәрләр һәм башкалар. Передаем необходимое оборудование, специальные приборы, технику, транспортные средства для передачи нашим доблестным воинам. От имени наших военнослужащих хочу всех искренне поблагодарить за реальную помощь и поддержку.
Ваша помощь нужна и важна. СВОның бірінші ойларынан ук фикердешләр командасын җыеп шефлык ярдәме белән йөк формалаштырырга булыша. Һәм аны сугышчыларга премьер-министр урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин дә шәхсән үзе илтә. Это у нас 35-я поездка с начала специальной военной операции, с 4 марта 2022 года. Вот мы приезжаем к вам. Ну, в какой-то степени это конкретная помощь. Более 3000 тонн груза мы перевезли уже, более 50 значит, техники перевезли, УАЗики, мотоциклы и так далее, так далее. Бөек җиңүнең 80 еллыгы елында хәрби хезмәттә батырлык күрсәткәннәргә истәлекле медальләр һәм бүләкләр тапшырылды. Мы победим. Огромное спасибо за ваш труд. Желаю удачи и успеха в воинской службе. Дома вас ждут родные дети, близкие, мамы. Очрашу тәмамланганда һәрбер кешегә изге Коръән һәм православ сугышчысы дугалары бүләк ителде. Оякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы. Йоршылыда Беларус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе шунда дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк-Рәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Беларус сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопие аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтергә. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайладык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда. Түрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә термо кием дә сатып алырга мөмкин. Беларус аяк киеме ярминкәсен Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк-Рәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Большой сольный концерт Дины Гариповой. 25 октября ДК «Энергетик». Пчелы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 6 по 11 октября. ТЦ «Грин», остановка «Глобус».